Бүгін жамағат ашый тұрған ризықларыбыз ашап бітірілік түгіл. Кие тұрған киімнәрібіз киіп бітірілік түгіл. Бабайларыбыз ашқа өлсәлер, бүгін біз ашап өләбіз. Өлсәк өләбіз, ләкин ашыйбыз. Шуңа күрә муллык заманында яшайбыз, ләкин муллык заманының да үзенең авырлыклары бар. Бүген кешеләргә тән туклыгы җитә, ләкин жан туклыгы җитми. Жан тынычлыгы җитми. Күпме кеше бүген хәсрәттә, тигене ашап карый, моны ашап карый, юк тәме, матрас алыштырып карый, мендәр алыштырып карый, юк тәме, машина алыштырып карый, хатын алыштырып карый, юк тәме. Аллаһы Тәгалә жанын аш кылган кешенең жанын тукландырмыйча ул тынычлана алмаячак. Менә шуңа күрә бүген 90-нчы елларда Кашпировскийлар, Шумаклар телевизор аша кешеләрнең башларын катырган кебек, клубларга җыеп кешеләрнең башларын катырган кебек, бүген жан давалаучылар күбәйде. Курслар бетереп психологлар әйтәләр, без сезне бәхет итәбез ди. Монда бизнес коучерлар әйтәләр, без сезне байытабыз, рәхәт булачак сезгә ди. Һәм бүген шундый заманга килдек. 7 ел медицинский университет бетергән, 30 ел операция ясаучы врач, аның бүген айлык киреме әзрәк, ничәдер ай курс бетергән психологка. Бүген врачлар эшләрен ташлап, хәзер психологка китәсе калды. Шуңа күрә бүтән кеше хәзер нәрсә? Жанына тынычлык алыр өчен бүтән әйберсен бирә хәзер. Кабан артында имам булып эшләгәндә килеп кирде кабинетка бер апа. Урыны җәннәттә булсын. Намаз белән үлде ул, әлхәмдүлилләх. Килеп кергән апа, хәзрәт ди, менә фәлән җирдә эшлим ди. Бүтән нәрсәм бар ди, бүтән нәрсәм килгән ди. Улымның тәүфигы юк ди. Нишләтергә ди, менә шулай эшли, менә шулай эшли. Алып килим әле, эшкиреп карады, сүгеп карады, кыйнап карады. Бер нәрсә эшләтте, хәзрәт ди, җәмәгать. Бер сүз истәмим, валлаһи шулай булды. Менә ди, улымны үзгәртте. Хәзер утырабыз ди, ТТС-ка барабыз ди, Мамадышки трактка. Любой кроссоверны сайлап алды. Мин сиңа сатып алып бүләк итәм ди. Ләкин улымны бер нәрсә эшләтте. Апам әйтә, мин Аллаһы Тәгалә түгел. Миннән торганны эшләрмен, вагазын да сөйләрмен, эшкиреп тә карармын, кыйна дисәң кыйнап та карармын, кешем җитсә. Ләкин мин Аллаһ улыңнан алган тәүфикны мин аңа бирә алмыйм. Шуңа күрә бас намазга. Ничә мәртәбә намаз укыдың? 60-тан узып, укыганым юк ди. Башыңны сәҗдәгә сал. Йылый-йылый Аллаһтан гафу сора. Раббым, 60 ел мине җир өстендә йөртәсең, ә минем сиңа бер сәҗдә кылганым юк. Миңа балалар бирдең, миңа эш бирдең, акча бирдең, дәрәҗә бирдең, карьера бирдең. Ә минем сиңа бер мәртәбә шөкр иткәнем юк, сәҗдә кылганым юк дип йылый-йылый сора, балаңа тәүфик сора. Аллаһ бирсә, балаң тәүфиклы булыр ди. Әлхәмдүлилләх, 5 намазда үлеп китте ул апа. Аллаһ Тәгалә инде улына тәүфик бирсен.